Сәлам, Рүзәл. Сәлам, Рүзәл. Сине күрүемә шатмын. Сәлам, егетләр. Кая барасыз? Без теннис уйнарга барабыз. Син нишләп йөрисең? Мин волонтер булып язылырга килдем. Волонтер булып? Шәп бу. Хуплыйм. Син универсиадада волонтер буласыңмы? Әйе. Нинди зур вакыйга бит. Студентларның җәйге олимпиадасы дисәң дә була. Менә мин дә волонтер булып катнашып карарга булдым. Автобузчылар уйнар программасына кертелмәгән булып чыкты. Башка спорт төрләрен мин бик ошатмыйм. Шуңа күрә мин волонтер. Бик әйбәт. Казандагы универсиада программасына ничә спорт төре кертелгән? 27 төрле ярыш һәм уеннар. Әмма автобузыш юк. Рүзәл, борчылма. Бер вакыт автобузчылар да олимпиада һәм универсиада программасына кертелдер әле. Рәхмәт, Джон. Өметләнәм. Универсиада кайчан уза? Мин Америкага кайтып киткән вакытта булмыймы? Юк. Син бит июль ахырында кайтып китәргә җыенасың. Универсиада 6 июльдән 17 июльгә кадәр. Башкалабыз Казанга төрле илләрдән кунаклар килә, Джон. Кызык, кайсы илләрдән киләләр? Америкадан кунаклар һәм катнашучылар буламы? Америкадан катнашучылар бик күп. Шулай ук Кытай, Франция, Канада, Бөек Британия, Румыния, Төркия, Япония, Африка һәм башка бик күп илләрдән киләләр. Бик кызык бу. Спорт программасында нинди уеннар бар, Рүзәл? Спорт сөюче яшьләр үз көчләрен күп кенә спорт ярышларында сынап карый ала. Мәсәлән, бадминтон, волейбол ярышлары, шахмат, нәфис гимнастика, теннис, баскетбол, җиңел атлетика, регби, йөзү ярышлары. Кайсын карарга белмәссең, дустым. Рүзәл, син тырышып эшлә. Бәлки сине Сочи олимпиадасына волонтер итеп алырлар. Джон, 2014 елда Сочида кышкы олимпия уеннары үтә. Мин тырышам. Әлбәттә, анда да волонтер булу мөмкинлеге бар. Мин синең эшең шат, Рүзәл. Мине дә волонтер итеп алырга булмыймы? Бу бик яхшы фикер, Джон. Бәлки волонтерлык үзәгенә кереп сорашырбыз?